Bizden neler kalır deyip devam narıga. Tarihlarda kaldı kumilip milli baylık. Ondan başka bit yok yaşav anla halkım. Yalqın yanar gururluğun qaytar tatar. Aydasın siz tuğan tilin saklar canlar. Başkiserden kurıkmağın ana tilin saklap kalgan. Sen bit ölmez şelil ruhlu büyük tatar. Assalamu alaikum vatandaşlar. Tatar halkı zor sınavlar karşına gelip bastı. Devletimiz Tataristan'da Türkiye halkları yaklap kürüşke göterilik. Tatarlar alga. Кадерлі татарлар, кадерлі vatandaşlar. Активисты из национальных республик объявили 2023 год годом деколонизации России. И я призываю каждого из вас присоединиться к этому движению. Дорогие татары, пришло время объединяться. Пришло время противостоять русскому империализму. Пришло время защитить нашу честь и достоинство. Пришло время защитить нашу нацию. Алга, татарлар! Кімсің сен татар болмағаш деп айтты көренеклі ғалимыбыз Шихабуддин Маржани. Мен татар, һәм шул исем белән мин горурланам. Мин милләтебез, динебез, телебез, җумһуриятебез өчен көрәшергә һәр вакыт, һәр даим әзермен. Мин татар, мин шуның белән горурланам. Алга милләттәшләр. Берничә гасыр элек урыслар татарның дәүләтчеген юк итте. Hem hazırda Moskva telebizne, medeniyetibizne, dinibizne, tarixibizne bitirirga tili. Azatlık, beysizlik üçün körəşəyiz. Dərəcəyizni kim ikinizni iskə təşərihiz. Beysiz tatar davlətin turğizhiz. Gələcək tik siznin qulda. Yol kişi bəxtli hem erikli bula al. Min tatar, yaşasın bizning tin ham bizning el. Жетті енді бізге, татар халқыға, қыл болырға, урус халқы үшін. Жетті. Алырға керек, өз қолы мұстақилықты. Татарстанға азаттық. Аллаху Таала ярдәм етсін бізге. Исмим Алсу һәм мин татар кызы. Мин татар булу белән горурланам. Әйдәгез татарлар, җыелышыйк, берләшик, мәтрүшкә белән тәмләп шәй ичик. Аллага Татарстан. Hürmetli milletteşler, dünyanın qaysı yerinde yaşamasak da Tatar Milli Azatlık Harekatı için kürəşkə көтәрdik. Мы татары. Мы должны быть вместе. Татары, просыпайтесь. Хватит жить под русским игом. Татарлар тарихта изи булган bir халык. Bu izler qumdagı izler kibib югалып китмәсен өчен көрәшүбез кирәк. Исәмесез, меня зовут Рустам, я представитель татарского и казахского народов Сибири. Мои прадеды и мой родственник Муса Джалиль погибли за наш народ, культуру и язык. А Кремль отменил изучение национальных языков в школах. Татары, тюрки всего мира, объединяйтесь против этого. Милләттәшләр, татарлар. Бәйсез Татарстан дәүләтен төзү безне берләштерә торган бөек максат булсын. Татарлар алга. Кадерле милләттәшләрем, без татарлар ватаныбызны, телебезне, динебезне югалтмас өчен көрәш юлында булыйк, бергә булыйк. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм, уңай шартлар бирсә иде. Амин. Яшәсен Татарстан. Ассаламу алейкум, кадерле милләттәшләр. Безне татар милләтенең киләчәге бәйсез Татарстанда һәм үз дәүләтебезне торгызуда тора. Без анда үзебезнең татар халкының потенциалын һәм хыялларын балаларыбызның киләчәге өчен тормышка ашыра алырбыз. Сәлам, Швеция. Я татар. Я счастлив, что принадлежу к смелому, храброму, сильному татарскому народу. 2023 год. Пусть этот год станет годом объединения всех татар, живущих на планете Земля. Аминь. Başkizerden korkmagan, ana dilin saklap kalgan, sen bit ölmez şelil ruhlu büyük tatar. Yalqın yanar gururluğun qaytar.
жәлил рухлы бейік татар. Алтындағы ғұрурлығын қайтар, татар. Қайдасың сіз туған тілін сақлар жандар. Баш кейсерден қорықмаған ана тілін сақлап қалған сен бит өлмес жәлил рухлы бейік татар. Бейік татар.